Зейнің Жеңу проспекті 1-08 йорты ишік алдында ремонт ішлері бара. Ол біздің ишік алды республика программасы бойынша башқарыла. Бүгінгі күнде беріде подрядчылар элекке тротуарларны ватып, яңаларын жаюге әзірлейлер. В данный момент ведется по двору 108 демонтаж старых тротуаров бетонных, будут делаться новые. Также была демонтирована старая несертифицированная детская площадка. На данный момент производятся демонтажные работы и установка новых бортовых камней, поребриков и засыпки тротуаров. Алға таба балалар майданчығын яңарту эше планлаштырылган, айрым алганда майданчыкта балалар иминлеге өчен исәпләнгән махсус комлыклар, яңа уен комплекслары булдырылачак. Йортлар арасындагы юлларда янгын куркынычсызлыгын исәпкә алып киңәйтелә ди төзүчеләр. 1-04 йорты ишек алдында да төзекләндерү эшләре бара. Бирдә элеккеге спорт майданчыгын яңарту каралган. Хәзер техника тротуарның бетон өслеген ватып, яңа асфальт җәю өчен әзерли. План буенча подъездга керү өчен шөп тегү урыннарын төзекләндерү алып барылачак. Адилия Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.